Вакыт җитү белән һәр тылсымчы алмагачларга иң беренче булып пешкән алманы ашарга тиеш. Югыйсә, икенче бәйрәмгә кадәр ул дигәндә гел абыначак. Шуңа күрә Кояш Амалькага ярдәмгә килде. Менә бу тылсымчы өчен пешкән алма. Siz нәрсә эшләйсез? Siz! Без ни ялгыш кына бәрелдек. Ялгыш кына бәрелдек без. Синең аркада. Ярар инде. Барысы да яхшы булыр. Без хәзер берәр нәрсә уйлап табабыз. Ишексез. Һәм алар бик кызыклы кирпе фәнен уйлап таптылар. Минут үзеп тор. Хәзер мин сине коткарам. Алма инде кызарганнан кызара иде. Һәм кояш буларның барысы да нәрсә белән тамамланачагын бик кызыксынып күзәтеп торды. Бер нәрсәдән дә курыкмагыз. Барысы да килеп чыгачак. Шулай диде дә кирпе йөгереп китте. Амалька ниһаят үзенең пешкән алмасын кулына алды. Кирпеләр исә үзләре белән бик горурландылар. Без Амалькага кирпе фәненең нәрсә икәнен аңлаттык. Мактанды кирпе фәнде. Кирпе фәненнән дә яхшырак фән юк. Ризалашты кирпе ханым. Кинәт кирпе фәнде ялгыш кына кирпе ханымның энәсенә басты. Амалька, кирпе минем энәмә кадалды. Аның тәпие шешкән. Мин нәрсә эшләргә белмим. Миңа синең ярдәмең кирәк. Карале, янып кызарып тора. Куркуга калды Амалька. Минем тәпием яна. Янудан бик тә бака яфрагы булыша. Бу үлән кирпенең аяк януына булышмый. Монда минем генә фәнем җитми шул. Кинәт ул кояшны исенә төшерде һәм аны ярдәмгә чакырды. Ләкин кояш та ярдәм итә алмады. Мин үзем бик кызу. Шуңа күрә минем фәнем булышмас. Беләсезме? Мин хәзер инде батачакмын. Ай калкыр. Сез ай белән сөйләшеп карагыз. Һәм менә ай калыкты. Ләкин үз фәненең кирпегә ярдәм итә алуына бик шикләнде. Ярдәм итте. Шулай да айның фәне булышты. Ай фәне
eng yaxshisi bo'lib chiqdi.